Тапшыруыбызның беренче матур котлау сәламен без Иске Атлаш авылына юллыйбыз. Бүген үзенең күркәм туган көнен хөрмәтле якташыбыз Авясова Флюра Фәим кызы каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Фәвзия Абдулхаковна, тормыш иптәше Рушан Тагирович, балалары Лилия, тормыш иптәше Дмитрий, Галия, тормыш иптәше Әнвәр, аныклары София, Дарина һәм Эмилия котлыйлар. Безнең якыныбыз дөньяга ис китмәле табигать кочагында урнашкан Карамалы авылында туа. Әллә инде шушы авылның күркәм табигаты тәэсир иткәнме? Аның эчке ягы да, тышкы ягы да бик матур. Бу тормышта ул адәм баласына язган иң матур дәрәҗәләрне дә яулый алган. Бүгенге көндә ул дәвәниебезгә ярдәмчел бала. Әтиебезгә яраткан тормыш иптәше, ышанычлы терәге булып яши. Без ике кызларын әтиебез белән иркәләп, назлап үстерделәр. Бар тырышлыкларын куеп, дөрес тәрбия бирделәр. Һәр кешегә карата да ягымлы, ярдәмчел булырга өйрәттеләр. Без инде Самара медицина университетын тәмамлап, эшебездә дә Аллага шөкер уңышлы белгечләр булдык. Үзебезнең гаиләләрне кордык. Ул кияүләренә дә кайнана түгел, әшен әни була алды. Кызганычка каршы, без ерак яшибез. Шуңа күрә еш кайта алмыйбыз. Һәр вакытта да ул безне зарыгып, сагынып көтә, ә без аның җылы кулларына, тәмле ашларына сагынабыз. Безнең әнкәй һәр чак ачык йөзле, киң күңелле кеше. Аның күңелендә сагыш булса да, ул барыбер кешеләргә елмая. Авылдагы кешеләр дә, туганнар да аңа хөрмәт белән карыйлар. Аның киңәшләрен тыңлыйлар. Сөекле безнең, нинди генә теләкләр эзләсәк тә без беләбез. Алар синең өчен бик аз булыр. Чөнки син галәмнең иң изге затларына лаек кеше. Түбән генә башыбызны иеп, рәхмәтләр укыйбыз. Озак яшә. Син булганда безнең туган өебездә утлар яныр. Капкалары ачык булып, безне һаман бала итеп хис итәргә мөмкинлек булыр. Әни диеп дәшү, үзе бәхет. Кабат-кабат телгә аламын. Шушы сүзне әйткән вакытларда мин һаман да сабый каламын. Я бер Аллам, озак дәшим шулай. Син кызганма аңа гомерне. Ул яшәсә, без дә яшәрбез бит. Төшермичә кәеф күңелне. Әникаем, синең туган көнең, бәйрәм итик аны бергәләп. Каршы алыйк әле 70-ләрен, 80, 90, хәтта 100-гәләп. Чакрымнарны санамыйча килеп җиттек кунакка. Синнән әни китеп булмый аерылып озакка. Йөрәгеңнән җылы бөркә, күңелеңнән наз ага. Безне озаткан чагыңда күзләреңнән яшь ага. Яулыгын салып иңенә юлга чыккан әнкәем. Беләбез, балалар килүен көтәдер күңелкәең. Шуңа озак уйламыйча кияү рульгә утырды. Сиңа диеп күчтәнәчләр сумкасына тутырды. Иң олы күчтәнәшебез безнең ихлас теләкләр. Күп булыр туган көнеңә әнкәй гади бүләкләр. Бездән бүләк хөрмәт итү. Бел, сине нык сөябез. Әзрәк башың авыртса да янып пешеп көябез. Котлы булсын, матур булсын синең гомер бәйрәмең. Ал бездән ихлас күңелдән җылы теләк бәйрәмен. Хөрмәтле Флюра Фәгимовна, бар изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, балаларыгыз сайлаган матур музыкаль бүләкне тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз, туган көнегез котлы булсын. Яннарыңа бик еш кайтмайбыз. Һәр